Инструментальная музыка Саяра Хабибуллина звучит на радиостанциях и на телевидении, в репертуаре известных артистов и оркестровых групп. Многие из его композиций уже давно стали народными. Бәйрәмебез кичәсен Эзләдем бәгърем сине композициясенең джаз вариациясе белән Тәлгать Мөхәммәтов Хәсәнов җитәкчелегендәге Этно Саунд төркеме ачып җибәрде. Дорогие друзья, название песни легло в основу сегодняшнего концерта, и это не случайно. Сәяр абый Эзләдем бәгърем сине җырын тормышының иң зур мәхәббәте, хатынына багышлап язган. Бу җырны татар эстрадасында иң беренче булып легендар Илһам абый Шакиров җырлаган. Жизнь творческого человека, его успех во многом зависит от поддержки самых близких людей, его семьи. Нам известно, что Сания апа, как верный спутник по жизни, всегда вдохновляла Саяровой и стала для него настоящей музой. Давайте же ей отдельно поаплодируем, друзья. Әйдәгез, без аларны сәламлибез. Тормыш иптәше Сания апа, сезгә бу алкышлар. Кызы Гүлән, улы Илмар һәм әлбәттә яраткан оныклары. И как следует их поприветствуем, друзья. Ваши теплые аплодисменты. Дорогой, дорогой Саяр абый, мы поздравляем вас с этой знаменательной датой, с вашей крепкой семьей, с богатым творческим наследием. Сегодня в окружении родных и близких, коллег и друзей, в атмосфере полной любви и благодарности мы поздравляем вас с юбилеем. Зур түгәрәк датаны тутыруга карамастан, Сәяр абый бүгенге көндә дә эшли, татар җырларына көйләр язуын дәвам итә. Үзенең иҗади казанышлары, күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм татар музыка сәнгатен үстерүгә керткән өлеше өчен Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Сәяр Хәбибуллин Татарстан Президенты исеменнән берничә тапкыр бүләкләргә лаек булды һәм бүген дә Сәяр абыйның хезмәт нәтиҗәләрен билгеләп үтәсе килә. Слово предоставляется заместителю премьер-министра Республики Татарстан, полномочному представителю Республики Татарстан в Российской Федерации Равиль Калимовичу Ахметшину. Якташлар, хөрмәтле Сәяр абый, апа, нәрсә бердә генә вәкиллектә котладык КАМАЗның беренче генераль директоры Андрей Борисович Васильевны, анага бүген 96 яшь, президентның наградаларын вручать итте, генераль директор КАМАЗ килде. Мин әйтәм, Андрей Борисович, мин хәл китәм яңа мәҗлескә, мин әйтәм, нигә әйтәм, безнең шундый композитор, мин ишетеп беләм, ул КАМАЗда эшләгән, әйтә, миннән онытма, энекәшкә сәлам әйтергә. Шуңа күрә сезнең абыйдан, 90 яшьлек абыйдан сезгә бик зур сәлам. Шулай ук сезгә бик зур сәлам Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Галиевич Миңнехановтан. Әле менә машинада килгәндә, өченче көн Казанда, шулай да ул җырларны дип безгә ди мыек чыккан вакытта беренче мәхәббәт хисләре килгәндә шул җырларны белеп үстек ди. Шуңа күрә бу сезнең җырларыгыз белән без әле яшь вакыттан бирле мәктәптә укыганда да авторны белмик, чөнки ул вакытта автор дигән нәрсә кем язган, кем җыр чыгарган, но без ул моңнарны, ул шигырьләрнең сүзләрен беренче тапкыр искә алып, иң беренче теге мәктәптән чыгып кызларны озаткан вакытта шулай үстек. Чөнки менә бу җырлар белән сезнең меңәрләгән ничә поколение кешеләр үстеләр һәм гашыйк булдылар, яратырга өйрәнделәр. Өйләнештеләр, бу сезнең җырлар туйларда яңгырады, мәҗлесләрдә яңгырады, туган көннәрдә яңгырады. Һәм хәзер менә күпме еллардан соң менә бу иң матур Мәскәүнең уртасында, иң матур сарайларда яңгырый. Шуңа күрә менә әле сезнең туган көн көнне өегезгә барганда менә бу яшьтә, бу яшь вакытта сезнең 90 яшь, яшь вакыт, үзегезнең бармакларыгыз белән шундый виртуально, виртуозно пианинода уйнаганда, сезнең әле моңнарыгыз безгә тагын бик күп еллар килеп торачак, яңа музыкалар киләчәк безгә. Чөнки татар халкына мондый мелодияләр кирәк. Чөнки бу мелодияләр безне нечкәртә, тагын да күңелне ялтырта, тагын да күңелебез нечкәрәк була. Менә ул җырлар сезнең бу дискыны әйләндергәндә, Онытасың, бик күп авыр эштә калган әйберләр дә артта калалар, кемнеңдер семьяда булган әйберләр дә артта кала, кайбер авырлыклар да. Шуңа күрә бу җырларыгыз, сезнең мелодияләр безгә көч бирә, дәрт бирә һәм дә исәнлек, исәнлек тә бирә. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. И без менә бөтен якташлар исеменнән, милләттәшләр исеменнән телибез, шул Аллаһы Тәгалә сезгә тагын бик күп еллар гомер бирсен. Шулай ук иҗади Талантыгыз һәрвакытта да сүнмәсен ди, шулай күп еллар барсын ди. Шуңа күрә без бит урысларда күптән өйрәнгән урыс композиторларын беләбез. Менә шул вакытта булган, шул вакытта булган, аннан соң чит ил композиторлары, Бетховеннар, әллә кемнәр, Моцартлармы. Шуңа күрә без горурланабыз, безнең татарларда шундый Сәйяр абый Хәбибуллиннар бар. Һәм алар булсыннар ди. Әлбәттә, сезнең хезмәтләрегез Алар безнең Татарстанның җитәкчеләреннән күп тапкыр билгеләнде. Но менә бүген тагын бер тапкыр инде үзебезнең президенты исеменнән сезгә рөхсәт бирегез указын укырга. Для получения награды приглашается заслуженный деятель искусств Республики Татарстан, композитор, юбиляр сегодняшней программы Саяр Хабибуллин. Указ президента Республики Татарстан за большой вклад в развитие музыкального искусства и многолетнюю плодотворную творческую деятельность медалью Республики Татарстан за доблестный труд наградить композитора Хабибуллина Саяра Аснатдиновича, президент Республики Татарстан Рустам Нургалиевич Минниханов. Чәчәк сезнең музыгызда, музыгызда. Безнең тагын иң матур сүзләребез, монда бездән зыялылар, шуңа күрә матур итеп, шулай күп еллар бергәләшеп, менә игътибар бирсәгез, Сәйяр абының 85 вакытындагы яшендәге творческий вечерның кадрларын күрсәттеләр. Менә карагыз әле, 5 елдан соң Сәйяр абый яшәргән. Менә билләһи дип әйтәм. Бүген тагын да матуррак, тагын да сөемрәк. Шуңа күрә мескен безнең теге бөек шәхесебез Вәриев Махмут абый әйтә иде. Менә ди, гел әйтәләр иде, йөзгә хәтле яшик, йөзгә хәтле яшик дип ветераннар ди. Мин әйтә инде, не надо достать до 99, чтоб когда мы даже уйдем, әйтсеннәр, скоропостижно ушел дип ди. Шуңа күрә без Сәйяр абыйның яңа этапны башлыйбыз 101 яшьтән ала бирсә. Ваши теплые аплодисменты для нашего сегодняшнего юбиляра. Он по праву их заслуживает, друзья. Саяр Зәкирович, сезне лаеклы бүләгегез белән котлыйбыз! Для поздравления слово предоставляется заместителю председателя Духовного управления мусульман Российской Федерации, председателя Духовного управления мусульман Московской области Рушан Хазрату Аббясову. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм, хөрмәтле Сәйяр абый, кадерле милләттәшләрем, дин кардәшләрем, сезне чын күңелдән Аллаһ Тәгаләгә иң якын булган, иң изге ислам сәламе белән сәламлим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Чынлап та бүген бик матур, бик күркәм мәҗлес. Инде Аллага шөкер, безнең хөрмәтле булган Саяр абыйга шундый матур юбилей мәҗлесенә без сезнең белән бергәләшеп җыелдык. Һәм дә ул да зур бәхет. Күрәбез, күпме милләттәшләребез хәзер безнең белән. Һәм дә без горурланабыз сезнең белән, хөрмәтле Саяр абый. Чөнки Раил Кәлимуллович әйтеп узды инде, чынлап та сезнең бик матур моңнарыгыз безнең өчен, яшьләр өчен дә хәтта үрнәк буларак булды. Мин әйтсем килә минем улым турында, олы улым Амир, бер мәҗлестә без сезнең белән утырдык һәм дә сез күрсәттегез ничек матур итеп эзләдем бәгърем сине уйнарга пианинода. Һәм дә шуннан соң без икенче көнгә киттек музыкаль мәктәбенә һәм дүрт ел, Аллага шөкер, укып чыкты фортепианода һәм бик матур эзләрнең бәгырьсене өйрәнде, өйрәнергә, уйнарга. Һәм дә, әлбәттә, мин уйлыйм, шундый үрнәкләр бик күп. Чөнки сез талант. Хөрмәтле Сәяр абый, чын күңелдән безнең хөрмәтле булган мөфти шәех Равил хәзрәт исеменнән сезне рөхсәт итегез котларга шундый матур юбилей белән. Без инде үткән юбилейларда да бергәләшеп катнаштык, җыелыштык һәм дә без шатланабыз, Аллаһ Тәгалә безгә шундый фурсәт, мөмкинлек бирде бүген дә сезне котларга. Һәм рөхсәт итегез, Равил хәзрәт исеменнән шулай ук шушы матур теләкләр сезгә укып чыгарга. От имени Духовного управления мусульман Российской Федерации, Совета муфтиев России от себя лично, позвольте сердечно поздравить вас, дорогой Саяр абый, с юбилеем. На протяжении многих лет вы вносите неоценимый вклад в сохранение и приумножение лучших традиций татарской музыкальной культуры. Ваше творчество, открытость и доброта являются примером для развития и становления молодого поколения композиторов и исполнителей. Вы большой талант, искренняя любовь и аплодисменты публики – это заслуженная награда за ваш труд. В этот знаменательный день молитвенно желаю вам крепкого здоровья, благополучия, гармонии и новых творческих успехов. С уважением и добрыми молитвами, муфти шейх Равиль Гайнутдин. Бик зур рәхмәт сезгә. Дорогие друзья, я думаю, будет логично, если мы еще раз наградим аплодисментами нашего маэстро. Слово предоставляется директору Татарского культурного центра Анвару Умяровичу Хусаинову. Хөрмәтле тамашачылар, кадерле юбиляр, сезне барыгызны да Милли Мәскәү милли мәдәни мөхтәрият исеменнән безнең татар мәдәни үзәктә сәламлим. Уважаемые гости, дорогой юбиляр, Саяр абый, вы москвич, вы представитель татарской общины города Москвы, вы представитель татарской автономии города Москвы, вы представитель творческой интеллигенции города Москвы. Вы, и я думаю, со мной согласится вся сегодняшняя аудитория, живой классик татарской музыкальной культуры. Мексиканский композитор Консуэло Веласкес Торрес сочинила слова и музыку знаменитой песни «Бесаме мучо», что, извините, в переводе на русский язык означает «целуй меня крепко». Эту песню знает, любит и поет весь мир. А песню «Эзләдем бәгърем сине» знает весь татарский мир. Ее любит и поет весь татарский мир. Ни одна свадьба татарская не обходится без этой песни. И, как правило, ее поют хором и по нескольку раз. И, вне всякого сомнения, это самая свадебная татарская песня. А это, наверное, дорогого стоит. Дорогой юбиляр, вы, кроме этого, кроме того, что вы творческая личность, вы еще и организатор татарской национальной культуры. В 1984 году вместе с группой единомышленников вы создали татарский музыкальный ансамбль «Хыял». И это было событие значимым не только для Москвы, но и для всего СССР. В нашей стране, наверное, не осталось ни одного уголка с компактным проживанием татар, где бы вы ни выступали. И всегда вашим спутником в этом был аншлаг. И этот знаменитый коллектив, которым вы руководили, из него вышла целая плеяда выдающихся татарских деятелей культуры. Это, конечно же, прежде всего вы, заслуженный работник культуры Республики Татарстан, заслуженный деятель искусств Республики Татарстан, лауреат вот этой высокой государственной награды. Это Наиля Фатехова, заслуженный артист Российской Федерации, народный артист России. Это Ильдар Шигапов, заслуженный артист Российской Федерации. Это Роза Хабибуллина, заслуженная артистка Республики Татарстан. И это все ваши единомышленники и ваши воспитанники. И В последующие годы вы всегда активно участвовали в общественной и творческой жизни города Москвы. Вы выступали с концертами, участвовали в мероприятиях, организуемых автономией, были членом жюри и председателем жюри многих творческих фестивалей и конкурсов. Так что наш юбиляр велик и многообразен. Давайте пожелаем ему жизненного и творческого долголетия. Саулык, сәламәтлек сезгә, озын гомер, Сәяр абый. И в память о сегодняшний вечер разрешите вручить от Татарской автономии города Москвы, Татар Москвы, наши подарки. Благодарим вас, Анвар Умярович. Ваши аплодисменты, друзья. С юбилеем Саяра Константиновича сегодня поздравляет администрация Краснооктябрьского муниципального района Нижегородской области в лице главы Ключищенской сельской администрации Мусина Рамиля Абдулхарисовича. Вам слово. Хөрмәтле мужчалар, хәерле кич, Сәяр абый, хәерле кич, Сания апа. Рөхсәт итегез бүгенге шундый матур кичәдә сезне олы юбилеегез белән тәбрик итәргә. Мин үзем исеменнән һәм Суксу авылдашлары исеменнән сезгә теләр идем озын гомер, исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, шатлыклы сөенечләр үзегезгә. Киләчәктә яңа иҗатыгызда матур җырлар тудырырга, без аларны сөенеп тыңларбыз, хәлдән киткән тиклем тыңлар, җырларбыз. Без сезнең исемегез белән горурланабыз, кая барсак та, шатланып, киңәшеп искә алабыз сезнең иҗатыгызны, матур җырларыгызны. Безнең әби, бабайлар, әти-әниләр, барысы да гомер иттеләр сезнең җырларыгыз аркалый. Әле дә хәлләреннән килгән тиен җырлыйлар, тыңлыйлар. Шулай ук сигезенче елларда сез килгәнегез безнең авылга концерт куеп, гастроль белән Хыял ансамбле исемендә без әле яшь уланнар булып киңәнеп тыңладык. Шул пример, шул үрнәк алдык инде и безнең районда бик күп музыкаль төркемнәр барлыкка килде. Ул да булса Уразовка райцентрда безнең Ядкәр группасы, авылда Чишмә группасы бик озак еллар тоже гастрольләр белән йөри йөрделәр. Рәхмәт сезгә, тагын да бер кат көтеп калабыз сезгә яңа җырларыгызны и шул рөхсәт итегез, район администрациясеннән тапшырдылар котлау хаты һәм бүләк. Благодарим вас, Рамиль Абдулхарисович. Безнең авыл музыкаль талантлары гына түгел, ә дә бар художниклар да. Сезнең чыгарабыз, сезнең сурәтегезне төшерделәр, бүгенге көнгә бүләк итик. Менә шундый истәлекле бүләккә дә ирешү чаралары хөрмәтле тамашачылар. Сәяр абыйның сурәте. Юбилярыбызны котлар өчен хәзер сүз аның иҗатташ дусты, танылган язучы Нәзифә Кәримовага бирелә. Әйдәгез аны кул чабып каршы алыйк. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр. Мин сүзне бик кыска тотармын. Сәяр абый, ничә еллар бергә эшләдек, ничә еллар фестивальләр уздырдык, соңгы 20 ел гына анысы минем хәтердә. Мин котлап, котламыйча, шигырь язмыйча булдыра алмадым. Һәм монда мин сезгә яңа чыккан шигырьләр китабымны бирәм, бәлки бер-ике җыр да язырсыз. Ә шигырем шушындый. Нинди бәхет олуг юбилейны халык белән бергә үткәрү! Моң-зарларны, бәхет-шатлыкларны дуслар белән бергә күтәрү. Туган көнең котлы булсын, остаз! Иҗатыңнан синең моң ага. Күңелләргә кереп, шунда калыр өчен Килгәнсең син, ахры, дөньяга. Нинди бәхет шулай матур яшәү! Биргән Ходай синең өлешкә 90 яшең белән, Сәяр абый. Бу яшь сиңа бик тә килешә. Мәхәббәт, иҗат, мәхәббәте, иҗат чыганагы, фәрештәсе тормыш юлында, Сания апа яныңда булганда, бәхет кошың синең кулыңда. Без бик күпләргә бирелмәгән әле тормыш юлын шулай үтәргә. Алга таба пар канатлар булып, язсын сезгә гомер итәргә. Сәйяр Хәбибуллинның тормышы һәм иҗаты турында сөйләгәндә, аның милли инструменталь музыка һәм җыр иҗаты үсешенә керткән зур өлешен билгеләп үтми булмый. Бүген татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләсе кискен күтәрелгәндә, Сәйяр Зыятдин улының иҗаты зур игътибарга лаек. Много написано песен нашим композиторам. Исполнитель исполнить все в одном концерте просто невозможно. Но сегодня прозвучат одни из самых любимых и известных его мелодий. А начнем мы нашу праздничную программу с той, которая объединяет нас всех и по праву считается гимном московских татар. 2021 ел Татарстан Республикасында Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Һәм хәзер яңгыраячак җыр да бу елның бурычларына тулысынча җавап бирә. Татар теле. На сцене заслуженная артистка Республики Татарстан Роза Хабибуллина. Композитор булу җиңел түгел, шулай бит, Сәйяр абый? Моның өчен талант һәм зур тырышлык, хезмәтне сөяргә, чын йөрәктән музыканы яратырга кирәк. Саяр абый родился в татарской семье в деревне Суаксу Краснооктябрьского района Нижегородской области и с самого детства рос под татарскую речь и музыку. Семья была музыкальной и гостеприимной. Все любили петь, папа играл на гармошке, часто собирались соседи, друзья и все вместе пели народные татарские песни. Шуңа да Сәйяр абыйның язмышы алдан ук билгеле була. Ул музыка мәктәбен тәмамлагач, музыка училищесына укырга керә. Мәктәп еллары сугыш чорына туры килә, вакыты җиткәч, гаскәри хезмәткә алына. Армиядән соң Сәйяр абыйның совет яшьләренә багышланган Солдатлар төзелешкә бара дигән беренче җыры туа. Бу җыр бик уңышлы була, радиостанцияләрдә яңгырый һәм Сәйяр абый ул вакыты өчен хәтта шактый зур гына гонорар да ала. Может, именно этот случай помог сохранить нашему композитору огромную любовь к работе с молодежью, к желанию дарить им свои песни. Саяр абый всегда мог находить какую-то особенную связь, теплую связь с молодыми артистами. Эту связь часто сравнивали с отцовской любовью. Чөнки Сәйяр Хәбибуллин еллар узуга карамастан, яшь йөрәкле булып кала һәм иҗатын дәвам итә. Кайвакыт ул яшь башкаручыларга репертуарларын мажор лирика белән тулыландырырга тәкъдим итә. Күптән түгел генә Сәйяр абый Алинә Шәрипҗановага яңа җырлар иҗат итеп биргән һәм нәкъ менә шушы җырлар сәхнәбездә бүген беренче тапкыр яңгыраячак. Дорогие друзья, премьера песни «Сок белән сок» в исполнении одной из лучших джазовых исполнительниц, заслуженной артистки Республики Татарстан Алины Шерипчановой. Встречайте! Бәләкәй чактан ук күзәтүчән булган, музыка авазлары аны таң калдырган. Гармунда өч-дүрт яшеннән үзе уйнарга өйрәнгән. Дөресрәге, кечкенә Сәйярның гармуны катыргыдан булган, ләкин әтисе бу мавыгын күреп, аннары аңа үз гармунын бирә торган булган. В будущем же это очень помогло Саяр абый. Хороший рояль на гастролях – большая редкость, зато всегда можно было взять в руки аккордеон. И эта способность быстро перестраиваться – большое счастье для музыканта. Бүген кунаклар залда да, сәхнәдә дә бик күп. Менә безнең кебек Казаннан килүчеләр дә күп. Сәйяр абыйның көйләре, бай иҗаты Мәскәүдә һәм Татарстанда гына түгел, ә бөтен дөньяга танылган. Дорогие друзья, на сцене гости из Казани. Народный артист Республики Татарстан Асаф Валиев и заслуженная артистка Республики Татарстан Лилия Муллагалиева. Гитара җырыннан сагыныш. Замполит Илья Муллагалиева. Под ваши аплодисменты, друзья. Благодарим вас. В крайнем своем интервью, что дал Саяр абый пресс-службе полномочного представительства Республики Татарстан, он говорит, что мелодии с детства крутились у него в голове. Всегда напевал что-то свое, а потом, получив музыкальное образование, начал писать. Об этом знали в музыкальной школе, поэтому часто просили его на экзаменах сыграть что-нибудь авторское. Уже тогда он очень много писал, но все же композиций, вышедших в свет, вы только представьте себе, не более 50. Потому что всегда работал не на количество, а качество. И вкладывал частичку собственной души. Те, кому выпало счастье иметь в репертуаре музыку Саяра Хабибуллина, это настоящие везунчики, среди которых и моя соведущая Сэмбель Билалова. Давайте поприветствуем ее бурными аплодисментами. Очраштылар күзләр ялкын сибеп, Йөрәкләргә күчте ул ялкын. Бәхет диңгезенә чумдык бергә, Күрәбез сөю дигән дулкын. Бәхетле мин язларымда сине очратканга, очратканга. Таңнарда назларыңа, назларыңа төрелгән уйларга. Чәчәкләрдән сөю исе килә, Шатлык төсе һәрбер гөлдә. Нурлар чәчеп һәрчак елмаюың, Рәхәт бирә минем күңелгә. Бәхетле мин язларымда сине очратканга, очратканга. Таңнарда назларыңа, назларыңа төрелгән уйларга. Тәрәзәдә кояш уйный, Җылы сибә төнлә дөнья. Кояш кына җылы алмас иде, Син булмасаң микән янымда. Бәхетле мин язларымда сине очратканга, очратканга. Таңнарда назларыңа, назларыңа төрелгән уйларга. Таңнарда назларыңа, назларыңа төрелгән уйларга. Ваши аплодисменты Сэмбель Билалова. Много поздравлений и добрых пожеланий сегодня звучат в адрес нашего юбиляра. И не только от артистов. По случаю 90-летия пришло видео поздравление от председателя Союза композиторов России и Татарстана Рашита Калимуллина. Внимание на экран. Хөрмәтле Сәйяр абый, сезне олуг бәйрәмегез белән котлыйбыз. Сез зур шәхес буларак Татар музыкасында күп әйбер язган, үзегезнең йөзегез бар. Сезне беләләр, сезне таныйлар, сезне яраталар. Без сезне олуг бәйрәмегез белән котлыйбыз, уңышлар телибез, сау-сәламәт булыгыз. Яңадан-яңа җырлар язарга сезгә. Юбилей белән сезне котлыйбыз. Ваши аплодисменты. И действительно, Саяр абый всегда тщательно выбирал артистов, которым хотел предложить исполнение своих песен. И это точно не случайные люди. Но, может быть, только исключением является Ильхам Шакиров, который поймал Саяра Знатдиновича в холле гостиницы «Россия» и буквально уволок песню «Эзләдем бәгърем сине», которая, между прочим, предполагалась для одной другой артистки из Казани. Но судьба распорядилась иначе и не ошиблась. Тормышта мондый вакыйгаларның туры килүе сирәк була. Чөнки артистның дөньяга карашы, материалга мөнәсәбәте, музыка тирәнлеген тоюы һәм көйне композитор үзе уйлаганча тамашачыга җиткерә белүе бик мөһим. Когда заслуженная артистка Республики Татарстан Альфина Ахмеджан готовилась к своему сольному концерту, неожиданно ей пришел подарок от Саяра Хабибуллина в виде предложения спеть уже готовую песню о любви. Теперь эта композиция плотно вошла в ее репертуар. Дорогие друзья, на сцене заслуженная артистка Республики Татарстан Альфина Ахмеджан с песней «Сине эзләдем». икән. Тагын да шулай безне матур-матур, искиткеч җырларыгыз белән шатландырып яшәгез әле. Кул чабып, хөрмәтле дуслар. Рәхмәт сезгә. Спасибо вам. Сәяр абыйның җырлары бик күп. Әмма берсе тормышның үзе кебек, мәхәббәт кебек мәңгелек. Концертыбызның лейтмотивы булган Эзләдем бәгърем сине җыры композиторның бөтен тормышын һәм иҗатын чагылдыра. Кто только не пел эту песню. Она была популярна во всем Советском Союзе. Но только Ильхам Шакиров смог ее исполнить именно так, как хотел и чувствовал сам Саяр абый. Бу җырны хәтта башкорт телендә Башкортстанның халык артистлары да башкарган. Әлеге көй Азатлык радиосында увертюра булып яңгыраганы да мәгълүм. Бүгенге көндә дә бу җырны гади халык һәм яшьләр яратып җырлыйлар.